Исәнмесез? Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасеншина. Мондый мастер-классларда инде Октябрь мәктәпләреннән 500 бала катнашкан. Татнефть компаниясының Яшел Колкан проекты Ознакай районында тормышка ашырыла. Животноводство и все это стратегически важная продукция. Нәдердә авыл хуҗалыгы семинары узды. Долго шли к этому. Ну мы довольны. Әлмәттә федераль округлар җыелма командаларының беренчелеге тәмамланды. Тапшыруыбыз башында гадәттәгечә таҗлы вируска бәйле вәзгыять хакында мәгълүмат. Узган тәүлек эчендә 227 татарстанлык коронавирус белән авырган. Алар барысы да вирусны контакт юлы белән йоктырган дип белгечләр. 58 кеше хастаханәдә, 169-ы өйдә дәвалана. Тәүлек эчендә республикада 49 кеше сәламәтләнгән, 1889 кеше вакцинацияләнгән. 11 октябрьдә Татарстанда яңа коронавирус инфекциясенә каршы мәҗбүри вакцинация кертелде. Республиканың баш санитар табибы карары нигезендә иртәгәдән 7 декабрьдән COVID-19 вакцинасының икенче дозасы вакцинациясын узмаган кешеләрне эштән читләттерергә тиешләр. Төп темаларга Татнефть компаниясының Яшел Колкан проектын тормышка ашыру кысаларында Ознакай районы Октябрь бистәсе мәктәпләрендә экологик юнәлештә мастер-класслар уздырыла. Альметрика интерактив үзәге оештырган мондый осталык дәресләрендә мәктәп укучылары бик теләп катнашалар. Бу хакта тулырак Ознакайдагы коллегаларыбыз сюжетында. Альметрика интерактив үзәгеннән килгән белгечләр Октябрь бистәсендә балалар белән очраша. Мондый мастер-классларда инде Октябрь мәктәпләреннән 500 бала катнашкан. Көндәлек тормышта төрле фәннәргә иҗади якын килүне үстерүдән тыш, бу эшчәнлек түре балаларда табигатьне саклау максатыннан төрле көнкүреш калдыкларын утилләштерүгә, дөрес мөнәсәбәт тәрбияләүгә ярдәм итә. Мастер-классларда без икенчел материалларны кулланабыз. Бүгенге көндә 400 бала үсентеләрне өйләренә алдылар. Мондый нәтиҗә булыр дип без өметләнмәгән идек. Менә шундый гади генә гамәлләр аша балалар безнең планета белән нәрсә булганын аңлыйлар дип ышанабыз. Гомумән, Татнефть компаниясе икътисадка һәм социаль мәсьәләләргә зур әһәмият бирә. Эш барышында укучылар төрле материалларның үзенчәлекләре белән танышып, иҗади фикер йөртергә, мәсьәләне хәл итүнең стандарт булмаган вариантларын эзләргә өйрәнәләр. Балаларда табигать турында кайгырту тәрбияләү Татнефть җәмгыяте куйган иң мөһим максат. Этот процесс очень сильно увлекает. Бик кызыклы мастер-класслар уза. Балаларның күзләре янып тора, бик теләп йөриләр. Бу проект балаларга экологик тәрбия бирә. Балалар калдыкларны ташлар алдыннан башкача фикер йөртәчәкләр. Сүз уңаеннан, мәктәптә уңышлы эшләп килүче биологик класста Татнефть компаниясе ярдәме белән ачылган иде. Биредә балалар клонлаштырылган үсемлекләрне үрчетү белән шөгыльләнәләр. Ирешкән уңышлар да шактый. Ә бүген исә калдыклардан ясалган чүлмәкләргә череми торган усак үсентесе утырту мастер-классның бер өлешен тәшкил итә. Александр Савинич билгеләп үткәнчә, балалар үз лабораторияләрендә үстерелгән үсемлекләрне күз карасыдай саклаячак, киләчәктә мәктәп территориясенә утыртачаклар. Миңа бик ошады. Без телефон кую өчен әсбап ясадык. Моның өчен картон кулландык. Дәрес бик кызыклы, мавыктыргыч булды. Барысы да кешеләрдән тора. Без табигатьнең чисталыгын сакларга тиеш. Татнефть компаниясе әлеге мәктәпне чималны бүлү өчен контейнерлар белән дә тәэмин иткән. Балалар бик теләп шөгыльләнә. Проектны оештыручыларга һәм җитәкчеләргә рәхмәт, диде Октябрь бистәсенең 2нче мәктәбе директоры Алсу Шумилова. Мондый мөмкинлек биргән өчен, безнең бистәгә игътибарлы булган өчен Татнефть компаниясенә шәхсән Наил Өлфәт улына зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Хәзерге вакытта Татнефть компаниясе әти-әниләр белән вебинарлар алып бара. Гаиләләр арасында, мәктәпләр арасында калдыкларны аерым җыю буенча ярышлар үткәрәбез. Мастер-класслар бик мавыктыргыч һәм информатив булып узды. Балалар Альметрика интерактив үзәге белгечләре белән бергә ясаган кул эшләнмәләреннән бик канәгать калдылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Экологик юнәлеш республикабызның төп үсеш программаларының берсе. Бу экологик чиста азык-төлек продуктлары җитештерүгә дә кагыла. Узган сезондагы аномаль коры һава торышы республика хуҗалыкларында үстергән уңышның күләменә тәэсир итми калмады әлбәттә. Теманы Рәдифә Нугманова дәвам итә. Бүген Әлмәт муниципаль районы хуҗалыкларында 8 меңнән артык мөгезле эретерлек исәпләнә. Аларны арттыру төп максат булса да, шулай да бүгенге көнгә торган төп бурычларның берсе ул да булса сыйфатлы ит һәм сөт продуктлары җитештерү. Бу хакта район башлыгы Тимур Нугуманов авыл хуҗалыгы предприятиеләре җитәкчеләре белән зәй хуҗалыгы терлекчелек фермасында очрашып сөйләште. Бигрәк тә башлыклы мөгезле эретерлекнең үрчимәве борчый. Бүген бу юнәлештә район буенча уртача күрсәткечләр республиканыкыннан ким. Мал үрчимәдеме, кимеде дигән сүз. Ә бу үз чиратында
районнарында җитештерелә торган ит һәм сөт күләмендә дә чагылыш таба. Нәтиҗәләр тел-теш тидерерлек булмасын өчен кышлатуны тиешенчә оештыру, фермаларда микроклиматны җайга салу, азык ресурсларыннан рациональ файдалану кирәклеген тагын бер кат ассызыкладылар. Вакытында эшләнгән прививкалар, вакытында тикшерелгән чирләргә каршы булмасын. Шулардан чыгып кына комплексно эшләнгәннән соң гына качественная продукция һәм экономический выгода сельскохозяйства, именно животноводстводан, скотоводстводан, молочное производстводан алып ирешергә була. Сыйфатлы сөт алу өчен яшь малны туу белән дөрес ашату мөһим. Әлбәттә, беренче тәүлектә бузауга угыз бирелсә, аның иммунитеты нык, димәк алга таба күрсәткечләре дә югары булачаклыгын тагын бер кат искәрттеләр. Семинарның зәй хуҗалыгында узуы очраклы түгел, инвесторлы булган кечкенә хуҗалык мисалында заманча технологияләрнең кулланылышын күрергә була. Беренчеләрдән булып биредә видео күзәтү системасы куелган. Ул иминлек өчен дә, мал туарны күзәтү өчен дә бик уңайлы, ди белгечләр. Животноводство и сөт – это стратегически важная продукция дегендәй. Шуңа күрә без тырышабыз в ногу со времени дегендәй, тырышабыз теге добавкалар алырга. Это индивидуальное, значит, кормление, индивидуальный уход и барыбер теге местные неләр, районные сельхозуправление, ветеринарлар килеп рәтеп китәләр, нинди добавкалар кушырга, анализлар ясап. Семинар барышында куркынычсызлык кагыйдәләрен дә төгәл үтәргә чакырдылар. Тирәк регионнарда әледән-әле баш калкыткан вирусларны республикага кертмәү, сыйфатлы азык җитештерү стратегиясе белән янә шактый торган төп бурыч. Рәдифә Нугманова, Алия Бәйрәмалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә илебезнең федераль округлары җыелма командаларының беренчелеге тәмамланды. 16 яшькәчә егетләрнең 9 командасы катнашындагы хоккей марафоны 36 матчтан торды һәм 9 уен көне дәвам итте. Санаулы минутлардан федераль округларның җыелма командаларының беренчелеге кысаларында узучы соңгы матчның 3-нче периоды башланачак. Малик Сабирҗанов нефтяник спорт мәктәбендә шөгыльләнә. Ул Иделбуй федераль округы командасының һөҗүмчесе. Әлмәт хоккейчысы безнең округның команда составында 3-нче тапкыр уйный. Хоккей первый раз пришел где-то лет 5, занимаюсь примерно лет 11. Мин хоккейга 5 яшьтә килдем, 11 ел тирәсе шөгыльләнәм. Удачно, но потом понравилось и вот так играю. Богдан Гоков ерак Көнчыгыштан. Южно-Сахалинский егете хоккей белән 6 яшьтән шөгыльләнә. 15 яшьлек спортчы киләчәк тормышын профессиональ хоккей белән бәйләргә җыена. Папа привел, но я ему благодарен. Әтием хоккейга алып килде, аңа рәхмәтлемен. Ул булмаса шахмат яки бию белән шөгыльләнгән булыр идем. Может, шахматами занимался. Или бальными танцами. Тамашачылар арасында Максим Кушиков та бар. Ул Магнитогорск шәһәренең Металлург хоккей командасының скауты. Гади итеп әйткәндә, ул профессиональ командаларга хоккейчылар сайлый. Лично я первый раз в городе, тут как бы не моя команда представлена, мой регион, Урал. Шәһәрегездә беренче тапкыр мин талантларны карарга һәм үзебезгә Магнитогорскка чакырырга дип килдем. Посмотреть талантов и пригласить их к нам в Магнитогорск играть. Мәскәү җыелма командасы төп тренеры Павел Баулин да калабызда хоккей үсеше өчен булдырылган шартларга бәя бирергә ашыга. Честно скажу, очень хорошие условия в плане Бик яхшы шартлар, боз да, оештыру да яхшы дәрәҗәдә. трансфера и проживания, все на хорошем уровне. Уенның 45-нче минутында исәп 7-гә 1-гә әйләнде һәм уен азагына кадәр сакланды. Матч тәмамланганнан соң беренчелекнең җиңүчеләрен һәм призерларын бүләкләделәр. Мактаулы 3-нче урында Үзәк федераль округы командасы, 18 очко җыеп, 2-нче урында Иделбуй федераль округы егетләре. Әлеге кубокның иясе Мәскәү җыелма командасы булды. Долго шли к этому. Ну мы довольны. Татарстанда 1 декабрьдән 10-сына кадәр инвалидлар 10 көнлеге уза. Әлмәттә дә төрле чаралар оештырыла. Шуларның берсен безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Күңелле стартлар балалар һәм өлкәннәр өчен актив спорт ярышлары. Мирас спорт сәламәтләндерү комплексында мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен шундый уеннар узды. Сегодня мы проводим это в рамках декадника инвалидов среди детей глазников по зрению веселые старты. Без 10 көнлек кысаларында күз белән проблемалары булган балалар арасында күңелле стартлар үткәрәбез. Тату балалар дип атала. Бу безнең ел саен үткәрелә торган чара. Инде 3нче ел үткәрәбез. Элек 2нче һәм 3нче сыйныфлар арасында гына үткәрсәк, бу ел 1нче сыйныфларында керттек. В этом году включили и первые классы это. Биремнәр гади һәм кызыклы. Туп белән уеннар, каршылыкларны җиңү һәм башкалар. 10 кешелек 3 командада барлыгы 30 бала күңелле стартларда катнашты.
Мондый чаралар физик күнекмәләрне үстерүгә генә түгел, коммуникацион күнекмәләрне үстерүгә дә ярдәм итә. Я считаю, что такие мероприятия очень нужны для того, чтобы сплотить детей, чтобы они каждый... Минемчә, мондый чаралар балаларны бер-берсенә якынайту өчен бик кирәк. Форсаттан файдаланып, шәһәр хакимиятенә һәм спонсорлардан 16нчы мәктәпкә балаларыбызга күрү сәләтен коррекцияләү һәм саклап тоту өчен җиһазлар сорыйсы килә. Для приобретения оборудования, для коррекции их зрения и поддержания их зрения. Сын учится во 2 Б-классе в 16 школе. Он принимает участие в соревнованиях. Он с удовольствием пошел участвовать и болеть. Я пришел за него. Барлык катнашучылар да грамоталар һәм медальләр алдылар. Күңелле стартлар шәй өстәле артында тәмамланды. Алсу Нуриева, Милена Валеева, Айдар Кәбиров, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Хәзерге минутларда Нефтче мәдәният сарайында Браво Альметьевск беренче балалар һәм яшүсмерләр иҗатының шәһәр һәм район конкурсы гала концерты уза. Татнефть гранты иясе булган конкурс 3 декабрьдә старт алды. Браво Альметьевск конкурсында 5 яшьтән 25 яшькә кадәрге төрле жанрда чыгыш ясаучы айрым коллективлар һәм шәхси башкаручылар катнашты. Алар вокал, соло һәм ансамбль, конферанс, оригиналь жанр һәм хореография юнәлешләрендә чыгыш ясады. Уровень именно в плане формата вообще проведения конкурса, он первый такой, потому что дети... Башкалардан конкурс уздырылу форматы белән аерыла. Катнашучылар баннер алдына гына чыгып басмый. Алар төрле төстә яктыртыла торган матур сәхнәгә чыга. Очень важно, чтобы ребенок выходил в красоту. Не на обычный рабочий баннер с темным задником, а чтобы он действительно почувствовал свет и добро. Прямо вот здесь и сейчас на сцене. Бүген мен шигыр белән русча шигыр сөйләдем. Мин күп тапкыр шулай катнашканым бар, урыннар алганым бар. Мин телим, җиңүне телим. Мин бик нык әзерләндем. Миңа ошады бу конкурс. Лауреатлар Татнефть Хәйрия фонды Рухият программасының Сандугач Сайрар илем фестивале финалында һәм Созвездие йолдызлык эстрада сәнгатенең Ачык Республика телевизион яшьләр фестиваленең зоны сайлап алу турына җибәрелә. Ремонт эшләре сәбәпле 7 ноябрь көнне 8 сәгатьтән 9 ноябрьгә кадәр Поташ аланы халкына су бирү туктатылачак. Бу хакта Әлмәт водоканал предприятиесе хәбәр итә. Шулай ук ремонт эшләре белән бәйле рәвештә 7 декабрьдә 8 сәгатьтән эшләр тәмамланганчы Совет урамыннан алып Чехов урамына кадәр салкын су бирү туктатылачак. Сусыз Тукай проспекты, Совет, Чехов һәм Маяковский урамнарындагы йортлар калачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Олия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнлек булыйк.